Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Дөнья студиясында кунак бар дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Кунагыбыз инде күпләребезнең яраткан язучысы, сатирик язучысы, шагыйрь Дамир Гыйсметдин. Дамир Сагирович, сезне иң беренче әңгәмә башлап җибәргәнче туган көнегез, юбилеегыз белән котлыйк. Хатын-кызның яшен сорамыйлар диләр, егет кешенекен дә сорамыйк. Юбилей инде ул, чын күңелдән котлыйбыз. Ходай сезне сәламәтлектән аермасын, тигезлектән аермасын, иҗаттан аермасын. Тагын бер котлау бар бит әле. Монсы сезгә күптән түгел генә Гамил Абзал исемендәге премия бирелде. Менә ничек кабул иттегез бу премияны? Нинди премия бу сезнең өчен? Премиялар сатира өлкәсендә сирәк очрый торган. Гамил Абзал премиясе лауреаты булу 2 тапкыр макталырак та, җаваплырак та. Но мин үзем халкым буенча үземчә уйлыйм инде майтара алмадым. Ләкин тырыштым. Ничек тә булса бу үрләрне яуларга тырыштым. Килеп чыкты икән, ансын укучы үзе бәяләргә тиеш. Китапларың аша инде алар укучыларга таныш, әле Алла бирсә алда иҗат. Менә тагын яңа иҗади хикәяләр, сатирик шигырьләр, юмористик шигырьләр белән укучыны куандырырга, шатландырырга язсың. Амин. Син бит инде менә татар дөньясында шактый урын алып торган шәхесләребезнең берсе, вакытында Ватан җәмгыятен төзегән. Аннан соң бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән. Шулар белән бергә язучылык эшендә дәвам иткән шәхесләребезнең берсе. Менә тагын бер матур һәм тарихка кереп кала торган синең бер әсәрең, ул җыр. Бу инде синең Гомер уза дигән җыр, бу инде мәңгелек. Бу татар җыр тарихына алтын хәрефләр белән язылган җыр, чөнки аны Казанда да җырлыйлар, аны Россиянең бөтен төбәкләрендә, шәһәрләрендә, авылларында җырлыйлар, аны чит илләрдә җырлыйлар. Халык моны үзенеке итеп кабул иткән җырларның берсе дип әйтергә кирәк. Менә бу җырның язылу тарихын искә алыйк әле. Бу җырның язылу тарихы әллә ни катлаулы түгел, ләкин аның дәвамы бар. Композитор Илгиз Мәҗитов минем шушы Гомер уза дигән шигырьгә язды җыр. Ул мелодия бераз Илгиз мәрхүм инде ул хәзер. Җырны әйбәт кенә язган ул, барса үз урынында, ләкин бераз генә ул шәһәр малае. Мин шулай дип әйтәм инде. Шәһәр малае булганга күрә аның миризмлары да, ниләре дә ничектер, мин әйтәм, Илгиз русскую песню написал. Шулай дип бәхәсләштек тә, аннан соң кем Зөлфия Шакирова, моны ул Зөлфия Шакировага биргән. Аның ниндер юбилей иде, җырларга кирәк. Җыр шулай итеп килеп чыкты ул. Опера театрының сәхнәсенә килеп чыкты. Аннан соң ул җырны Зилә Сунгатуллина эләктереп алган. Җыр низак тутыра дигән фикер башта бар иде. Мин аннан соң әйттем, Илгиз, бу низак тутыра торган җырны нитеп булмый инде. Дәбай җиренә җиткереп ясыйк та, әйдә җырчыга бирик. Бәширә Насирова дигән җырчы ул вакытта әле күренә башлаган, күл буенда кызыл кофта киеп. Әле хәтерлим, телевизордагы язмасы шундай аның. Шулай итеп килеп чыкты бу. Дөрес, әгәр ни булса, менә Гомер уза җырын абруйлы түрәләребезнең берсе Минтимер Шәрипович, моны сөйли миңа бер танышым. Ул Корстон тирәсендә эшләгән кеше. Син беләсеңме, син җырны Минтимер Шәрипович машинадан туктатып тыңлый дип әйткән. Ну, бу үзенә күрә тоже бер бәя, шуңа күрә ул, мин әйтәм, бик шатман бу нигә. Һәрхәлдә җыр шулай кереп китте ул.
Сен бит инде язмаларың белән бер укучы белән һәр вакыт элемтәдә торасың. Менә безнең халкым минем газетында гына Канадада булып кайткан язмадан сәяхәтнамән чыкты. Хикәяләрендә шактый. Менә миңа калса иң авыры ул сатирик хикәя язу. Дөресен Ул әйткәндә, чимиттерергә дә кирәк, көлдертергә дә бераз кирәк, ләкин юнәлештән дә тай үз булмаска кирәк. сүзеңне дә Үз сүзеңдә әйтә белергә кирәк. Үз сүзеңне әйтеп әйтәлмәсәң, андый эшкә алынмаска кирәк. Инде алындың исә башкарып чыгарга тиеш. Ана Гамил аганың соңгы премия лауреаты. Мин аны таң бер кат карап чыктым. Шуга да талантлы шагыйрь булган. Такталачыкта Актаныш районында соңгы елларын уздырган инде. Шуңа күрә бу мындай җырлар булса, халык арасында тәнкыйтьләрдә бераз әзәйер иде. Безнең эстрада, безнең җыр эстрадасы, төрле аңлашылмаган әйберләр әзрәк булыр иде дигән фикердә калам. Анда бер менә соң вакытта иң җанны авырттырган әйбер ул татар теле. Телебезнең ничек дип әйтим икән, кулланылыштан төшә бару дип әйтим икән. Менә син язучы кеше буларак. Мине бик борчый бу хәл. Дөресен әйткәндә, менә безгә реальный эш эшләргә кирәк. Реальный нәрсә бу? Менә кеше баласын үстерә, татар телендә, татарча сөйләшә. И ул бала яшәвен дәвам итә. Бер кавем дәверендә татарчага өйрәнеп була. 20 ел эчендә шуңа күрә бер танышым миңа әйтә, бернинди авырлык күрмим. Менә мин аны баланы тудырдым, үстердем, татарча өйрәттем. Все, дальше ул хәрәкәт итә, үзе дәвам итә. Ягъни ата-аналарга тагын да җитдирәк булырга, игътибарлырак булырга һәм шул вакытта максатка ирешеп була. Беркем дә безне килеп татарча өйрәтми, бигрәк тә Казанның үзендә, үзәгендә. Шуңа күрә сүгенеп йөрүләрне аңлап була, ләкин аларга бик теге артык зур игътибар бирергә ярамый. Әлбәттә, менә туган телне саклау, туган телдә яшәү ул бер һәрберебезнең үзебездән тора. Һәрбер әтиянедән, һәрбер баладан һәм һәрбер кешедән. Менә язучының шигыре укылсын өчен, әсәре укылсын өчен, җырлары тыңларсын өчен, әлбәттә, туган телебезнең булуы кирәк, туган телебезнең саклануы кирәк. Ул һәрберебезнең изге бурычы. Намир, менә киләчәккә син нинди уйлар, нинди планнар белән яшисең? Туган як, туган җир. Анда кайтсам, күңелем борчыла, кәеф төшә. Чөнки туган йортта кеше калмады. Ут янмый. Ут янмый. 8 бала өстек таралышып киттек. Менә шунда кайткан сайын упкын дигән фикер туа. Пессимистик фикер. Нишлисең? Менә пессимистик фикер буларак туа. Һаман сызлана йөрәк. Безнең халык үз-үзенә проблемалар ясарга өйрәнә, ул җиңеп чыгарга ул проблемаларны кайсыбер өйрәнелми. Менә шул бер иши. Упкын дигән бер сатирик әсәрме, хикәяме, әллә шундый ниме исәп бар язарга, пенсиядә андый мөмкинлек була. Алла бирсә, җәйгә табамы дашыларны уздырсак, исән-сау алынырбыз, каләмгә ябышырбыз. Алла бирсә. Синең туган ягың Чуашстанның Батыр районы Татар Тимеше авылында безнең булган бар. Сезнең нигездә булган бар. Менә шул нигезне ничектә саклап калырга, бик матур нигез. Әле сезнең оныкларыгыз бар, балаларыгыз, оныкларыгыз менә шул нигезне дөрләтеп, менә Гыйсметдиннар нәселен
шушы авылда битермәсеннәр иде, дәвамлы итсеннәр иде. Амин. Иҗади уңышлар сиңа. Киләчәктә очрашып торырга язсын. Яңа әсәрләреңне безнең халкым минем газета битләрендә күрергә язсын. Бергә булыйк. Исән сау булыйк. Исән сау. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Бу игътибарыгыз өчен мин хисле кеше. Шуңа күрә менә мондый позитив әйтик. Уңай күренеш. Ул һәрвакыт яңа көч бирә, өмет тудыра. Әле син кешеләргә кирәк икән, әле синең әйтер сүзең бар икән дигән фикер тудыра. Шунсы рәхмәт. Амин, шулай булсын. Менә бүгенге очрашу сиңа илһам биреп, яңа шигырь язарга нәтиҗә бирсен, өмет бирсен, юнәлеш бирсен. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Гамил Авзал исемендәге премия лауреаты Дамир Минсәгыйль улы Гыйсметдинов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.